Сюда мы всех вас приглашаем. Добра и счастья всем желаем. В нашем поселке проводится фестиваль ярмарка «Кукмарские валенки». Узган yıllar жылы болғанға митикасы болмады, 500-ге хал шығып кеткен. Биыл 700-ден уже келіп алып кетеді. Просто башкириялар недер оптым келіп қарап та тұрмайлар дейді. Теге бірақ мұны жоқ болмай, бүтәнде үйлендіріп қарайлар дейді. Мына итик сатушылар шулай дейді көтеді. Мына бұл 400, мындайда. Бұлары 500, 700, 800, мына бұлар 700 қаталар. Мына мындай. Үйден де келіп 700-ге алып кетерлер дейді басушылар. Яшылы бейдер өзгерділер. Носкилер мына мужской 150, хатын қызлар 140, ескилер 130, пряжы бар, мына шушы пряжыдан не шыға енді, дүрт бар носки шыға. Жоқ, жоңғытлығы жоқ айтам, итік алып кетелер де жоңға алып қайтып олыштыралар. Өзәрі кері қайтаралар, Әйе, мына шул итікті алып кеткен кішіге жоң. Итік кесін мұсың? Мен ана аяқса итік. Итікті солған жоқ. Бүгін солғыға қалысына кедім. Итіктен башқа болмай. А им кыйммәтлесе кайсы? Вот эти вот у нас эксклюзив. Это ручная работа. 6000 они стоят. Эти 2400. Шун бәяләре күтәрелә, шул бензин бәяләре белән арттыралардыр инде. Кулда итекке алып бетереп баралар. Бирләре менә баса, икенчеләре инде оптом алып китеп торалар. Төрле сәбәпләре бардыр инде. Көн суыклыктан да ул бит монда гына сатылмый. Алар еракка алып китәләр, Башкирияга, Сибиргә алып китәләр. Шуның белән Итік басу үшін құжалықлар көбейдімі соңғы елларда, әлі азайдымы? азайды біраз. Азайды? Азайды. Чөнки безнең хуҗалык көчле. Урал хуҗалыгы инде. Хәзер бик зур мегафермалар салдык. Шуның белән эшче кешеләр хәзер күбрәк задействован дип әйтәбез инде хуҗалыкта. Анда инде менә кыш көне инде кемнәр сезонный эшләре булмый, алар инде итек басалар. Bizim işlerken itik. Nasıl bilen günde iki giyim itik istemeyin. Otuz kiyimni sotdik. Халық нендені сайлай? Türlüsü söylüyor. Ok bilen serini söylüyorlar mesela. Şubsuz cross. Oklarını. Oraları da öte. И подошвалы итекlerini söylüyorlar kubisінше. Үзебезнең зур Кукмара авылында җитештергән итекләр барсы дагы. Һәрбер хуҗалыкта диярлек почти итек басалар безнең. Итек басмаслары итеген түшәп, күршеләр белән шулай алмаш-тилмәш диләр. Табыш китерәме дип итек баскан хуҗалыкта һәрберсе нормаль яшиләр. Бу көндә һәрберсе машинасы бар, машинасы гади генә түгел, иномарка машиналарда йөриләр һәрберсе. Эшләгәннәре үз көннәрен үзләре күрәләр шуның белән. Быел бигрәк тәйбәт булды инде. Итекләре бер кешедә юк. Менә бит үзем итектә. Бу үзем лишний үзем баскан итек. Үзем баскан итек. Авса ите булганчы, колхозда эшләгәндә бүтән бер кадәшем итек басам дип уйлаган идем. Яңадан акчып киттеләр эшкә. Үзем лишний баса башлаган идем. Шундай әйбәт үтә быел итекләр. Шундай әйбәт үтә менә. Җитештереп булмый менә. Конвейердан төшеп бара, ул килеп барабыз, ул китеп баралар. Шундай. Күпме саттыгыз бүген? 0 дисәм уят була инде. Хотя бер 3 әйтергә кирәк. Мин Казанда еш булгалыйм. Мин чагыштырып карыйм. Безнең Кукмара итекләре барсыннан да яхшырак.